Булдык инде теге. Сез монда спонсор тапмадыгыз? Спонсор тапмадык, без үзебез итеп. Ничә экземпляр бар? 3000. Теге без моны чыгарганда, аны теге акча эшләү белән уйлап түгел инде, просто татар көндәлеге бит башта тугач, аны тотып карыйсы килә бит. Ничегрәк булыр микән? Беренче тотып карагач та теге барыбер башында булганы кулга тотып карагач икенче төрле инде. Эмоцияләр күбрәк. Дизайнерлар ничек эшләдегез? Дизайнерыбыз минем ике туган, двоюродный апам, ул дизайнер, ул безгә теге. Ул әлегә болай эшенә дә ярдәм итә торган, шуның белән берлектә эшләбез аны. Зур Казан, по-моему, ширкәте алар. Бу безнең ничә төрле чыкты? Ничә? 4 төрле обложка да алар безнең. Теге кемнең бит һәр кешенең үз вкусы. Менә Ир-атларга да, ир-атларга да аерым ахырыймы? Именно асын хатын-кызлар да алалар, конечно. Асын менә ир-атларга дип күбрәк бастырган инде. Мысы инде татар теле бит инде, татар теле. Ерактан күренеп торсын, бүләккә бик яхшы була бит мысы. Беренче, конечно, менә бу обложка безнең, ну, беренчесе бу иде. Бер генә төрле чыгармакчы башта. Аннан соң уйлый-уйлый тордык та инде, беренче вариантлар туры килгәч, уйладык. Әлбәттә, нишләп берничә төрле эшләмәскә. Бөтен кеше дә бит, ну, вкуслары бер төсле түгел. Шулай без Менә бу безнең кайчан чыкты дөньяга? Бу чыкты 5 декабрьдә безгә китерделәр. Менә ничек инде хәзер? Ничек инде?